Лениногорскида кохарман якташыбыз Россия геройы Дамир Исламовка багышланган бокс ярышы узды. 7 мартта аның батырлар һәлак булуына 2 ел булды. Дамир яшь үсмер чагыннан ук бокс түгәрәгенә йөргән, буш вакытында спорт белән шөгыльләнгән. Ил күләм ярышларда катнашып туган ягына җиңеп кайткан. Бу ялларда кохарман истәлегенә рингта 40 яшь спортчы көч сынашты. Яшлек стадионы шыгырым тулы, ярышта катнашучылар һәм җанатарлар 1 минутлык тынлык белән якташлары Россия герое Дамир Исламовны искә алды. Бүген ул үзе дә биредә кебек яшь егет зур сурәттән якташларына карап тора. Мин аның тренеры, аның истәлеген өчен үткәрәм бокс буенча ярышлары. Бу спортсменнарын аңлатам, кем булган Дамир Исламов. Алар беләләр, кем Дамир Исламов. Ничек герой булды. Это гордость нашей России. Гадел Гәрәев кечкенә боксчы, аңа 9 яшь, якташы Дамир Исламовның батырлыгы турында өлкәнрәк спортчылардан ишетеп белә. Бүген ул биргә җиңәргә дип килгән. Я, когда вырасту, хочу стать настоящим профессиональным боксером. Меня сюда тренер позвал и сказал: ты должен победить, как Дамир Исламов. Гаделне бу ярышка тренеры Али Җәләлетдинов әзерләгән. Ул Дамир Исламов белән шәхсән таныш була. Бергә бокс түгәрәгенә йөргәннәр. Күнекмәләрне бик еш парлап башкаралар. Ярышларда Дамир беркемгә дә бирешми торган була. 4 ел эчендә ул нибары 1 тапкыр гына җиңелгән. Никогда у него не было, чтобы он срывался. Ярыш уртасында Дамирның бер кайчанда булды, бетте, ардым дип әйткәне булмады. Ул аларның һәрберсенә җиңәм дип бара иде. Дамир көнгә 3 тапкыр спорт залына йөрде. Мәктәптән соң туры бокска йөгерә иде. Ул безнең төркемдә иң максатчан егет саналды. Шуңа күрә гел җиңүче булды да. И только победа нужна была, только вперед. Дамир Исламов җитәкчелегендәге экипаж 2022 елның 7 мартында СВО зонасында каршы якның 4 танкын юк итә. Аннары үзләренә ут ачалар, танклар шартлый. Бөтен экипаж өлкән лейтенант Дамир Исламов, ефрейтор Дамир Гыйлемханов, рядовой Иван Цевун һәлак була. Батыр егетләрнең өчесе дә үлемнәреннән соң Россия герое дигән дәрәҗәле исемгә лаек дип табыла. Наша боль нашей семьи. Монда ярышларга килгән кешеләр үзләре дә сизмәстән безнең гаиләнең зур кайгысын уртаклашалар. Алар белән аралашкач миңа җиңел булып китә. Энем турында, егетләр турында беркем дә сөйләмәсә, аларны искә алмасалар, без мөгаен бу хәсрәтне күтәрә алмас идек. Ярышта 16 катнашучы истәлекле бүләк кубок яулады. Киләсе турнирны быелның сентябрендә 3 батыр танкчы Дамир Исламов, ефрейтор Дамир Гыйлемханов, рядовой Иван Цевун истәлегенә үткәрергә телиләр. Лениногорскидан Әдилә Закирова, Ира Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.